үз өстеңдә эшләгәндә, сезгә файдалы була торган ачкыч гыйбарәләр. Эчке дөнья тышкысына тәңгәл. Бер-берсенә охшаш нәрсәләр үзара тартыла. Мин әйләнә тирәмдә һәм күңелемдәге үзгәрешләргә игътибар итә башлыйм. Әгәр мин әйләнә тирәмдәге хәлләргә игътибар итәм, һәм ул миндә билгеле бер фикерләр һәм эмоциялар уята икән, димәк, ул минем үземдә дә бар. Мин ул хәлдән үзем өчен ниндидер сабак алырга тиешмен. Әгәр миңа башкаларда нинди дә булса бер сифат яки гамәл ошамый икән, димәк, ул минең үземдә дә бар. Әгәр без нәрсәдәндер качабыз икән, димәк, аның артында әрнү яки курку тора. Ниндидер гамәл кылам икән, мин аны аңлы рәвештә эшлим. Ниндидер хәл вакыйгага юлыкканда, мин анда үзем катнашам. Әгәр минем аннан качасым килә икән, мин моны күрәм. Ниндидер гамәлем өчен мин үземне гаепләмим. Аңа кадәр шул вакытта һәм аннан соңгы хәлләрне, уйларымны, хисләремне һәм сизгерлегемне анализлап, мин аннан саба алам. Хәл вакыйгаларны минем уйларым һәм блоклар тудыра, яки үзенә тартып китерә. Минем блоклар безнең бу дөнья турында белергә һәм аңларга тиешле нәрсәләр ул. Әгәр минем белән һаман бер төрле хәл вакыйга булып тора икән, димәк мин ниндидер сабак үтәм. Бу вакыйгадан мин нәрсә аңлап калырга тиеш? Минем белән була торган хәлләрнең сәбәбе мин. Мин дөньяны һәм әйләнә тирәмдәге кешеләрне үзгәртергә омтылмыйм. Мин башта үземне үзгәртәм. Үзем үзгәрәм икән, дөнья да, әйләнә тирәмдәге кешеләр дә үзгәрәчәк. Әгәр мин үз-үземә һәм әйләнә тирәмдәгеләргә үзгәрдем дип әйтәм икән, димәк, мин тамчы да үзгәрмәгәнмен. Бары тик битлек кенә. Әгәр мин үз-үземә һәм әйләнә тирәмдәгеләргә тормышымның кайсыдыр бер өлкәсендә барысы да тәртиптә дип әйтәм икән, димәк, анда тәртип юк. Бу битлек сүзе. Нәкъ менә шушы өлкәгә игътибар итәргә кирәк. Мин киңәшләрне һәм тәкъдим ителә торган ярдәмне, җитешсезлекләремә ишара һәм алда торган бурычларны хәл итә алмыйм дип кабул итмим. Әгәр минем теләгән әйберем юк икән, мин аны я булдырырга теләмәгәнмен, яисә чынлап турып ниятләгәнмен. Мин үзем теләгән әйберне төгәл тасвирлыйм. Уегыз алмасын кырларга өйрәнегез. Мин бер качанда башка кешеләр миңа нәрсә бирә, мин алардан нәрсә ала алам дип уйламыйм. Көчле булу омтылышы турында онот. Чын көч үз-үзеңне һәм әйләнә тирә дөньяны яратудан гыйбарәт. Мин нәрсәгә ия булырга теләвем турында уйлыйм. Теләмәгәнне турында түгел. Ират хатын-кыз аны яратканда, ләкин аңа ия булудан баш тартканда ирекле һәм алга барырга сәләтле була. Акча сез фақирлектә яшәргә теләмәгән өчен генә килми. Минем игътибарым уйны көчлерәк итү өчен агып килә торган энергияның каналы ул. Уй артыннан иҗат энергиясы килә. Тискәре эмоциялар теләгән әйберне алып килми. Алар теләмәгән әйберне генә алып килә. Хыялларым һәм фантазияларым минем потенциалымны, ягъни куәтемне күрсәтә. Хыял чикләүләрне җимерә һәм куәтемне
иреккә чыгара. Әгәр мин үз-үземә теләгән әйберемне ни өчен һаман да ала алмавым турында кабатлыйм икән, мин аны бер кайчанда ала алмаячакмын. Мин үземә ни өчен теләгемә ирешүем турында гына кабатлыйм. Мин акчаны һәм матди әйберләрне, ихтияҗларымны канәгатьләндерү өчен генә алмыйм. Алар минем өчен үз-үземне танып белү, куәтемне гамәлгә ашыру коралы. Мин игътибарымны теләгәнемә ия булуга юнәлтәм. Теләмәгән әйберемнән котылуга түгел. Әгәр мин нәрсәнең дә булса мөмкин булуына ышанам икән, ул һич шиксез булачак. Гадәттә кешеләр нәрсә теләгәнен белми. Аның каравы нәрсә теләмәгәнен белә. Мул тормышта яшәргә өйрәнү минем үсеш процессы. Мин бу җиргә тәм табып яшәргә килдем. Газапланырга түгел. Яшәү, шатлык һәм бәхет ул. Үз өстеңдә эшләү өчен берничә киңәш. Иң тәүдә үз өстеңдә эшләү өчен сезгә тынычлык кирәк. Сезгә берәү дә комачаламасын. Сулышыгызны тигезләү бу процесска ярдәм итәчәк. Төрле тавышларга, телефоннарга, ашыгыч эшләргә игътибар итмәгез. Хәзерге вакытта сезнең өчен иң кичектергесез эш сез үзегез. Уңайлы итеп утырыгыз. Әйләнә-тирәдә һәм күңелегездә ниләр булуын күреп һәм ишетеп торыгыз. Максатлар куймагыз. Бер кайда ашыкмагыз. Проблеманы хәл итәргә дә, авыруны җиңәргә дә тырышмагыз. Буларның барысы да акылыгызга һәм тәнегезгә киренкелек кенә бирә. Ахыр чиктә ул да авыру китереп чыгару ихтимал. Бары тик тормыш агымына тыныч кына иярәсе урында тышкы дөнья белән ничек итеп көрәшүегезне, аңа үзегезнең шартлар куюгызны тикшерегез. Сезне көрәшче һәм инкар итә торган гасьянчы акылыгыз белән шулай итеп танышырсыз. Нәкъ менә ул сезне тормышыгызга каршы куя-куя проблемалар китереп чыгара. Сез тормышны һәм аның ниъмәтләрен яратасызмы? Шуны тикшерегез. Нәрсәдә булса яратуыгыз барлыгын тойгансыз икән, аңа таяныгыз. Яңа фикерләрне, тормышны ярату халәтендә формалаштырырга кирәк. Шул чагында алар сезнең тормышка иминлек һәм муллык китерер. Медитация вакытында физик авыртулар яки рухи әрнүләр искә калкып чыга икән, аның белән көрәшмәгез, бастырмагыз. Ләкин ул халәттә узак каласыз икән, ул янә дә шир китереп чыгару ихтимал. Бу халәттән кайсы мизгелдә чыгарга кирәклеген тоярга тырышыгыз. Әгәр әрнүне янә кичереп, аңа читтән карый алсагыз, сез аның кайчан һәм ни өчен барлыкка килүен белә аласыз. Мин сезгә гафу итәргә киңәш итәм. Ул чагында әрнү тормышыгыздан китәр. Әгәр инде китмәгән икән, димәк, сез гафу итмәгәнсез. Сездә үпкә яши. Сезнең гафу үтенүегез ихлас булмаган. Күнегүләр вакытына килгәндә, алар 10-15 минуттан башлап ярты сәгатькә кадәр дәвам итәргә мөмкин. Берничә елдан соң алар берәр сәгатькә кадәр озаярга мөмкин. Бәхетле булыгыз һәм
ни генә булса да, барысы да яхшы булачагына ышаныгыз. Сезнең белән нинди генә хәл килеп чыкса да, алар сезне яратырга өйрәтә торган сабак. Безнең яшәүебезнең максаты яратуның үзенә әйләнү.